Алла дөньяны өзелеп яраткан. Уга ышанган һәр бәндәһе һәлак булмаһын, мәңге гомер кисерһен өчен бердән-бер улын курбан иткән. Алла үз улын дөньяны хөкем итәргә түгел, дөньяны коткарып калу өчен җибәргән. Иисус Христостың юлын дәвам итүчеләр бүген 1 миллиардтан да ашурак. Христиан диненең килеп сыгуы хакында 4 Евангелие мәгълүматлар хаклаган. Уларның өчәүһе бер-береннән берни тиклем аермаһы булган төрле вакыйгалар хакында һөйләһә, буна был тарих тулыһынча Лука Евангелиеһенә нигезләнгән. Бөтәһе тураһында ла иң дөрес хакыйкатьне белү өчен кадерле Феофил, бездә булган вакыйгаларны эзмә-эзлекле тасвирлап язып сыгам. Кесар Август Рим императоры һәм бөек Ирод яһүдләрнең батшаһы булган көндәрдә Тәңре тарафыннан Назареттагы саф кыз янына Гавриил фәрештә җибәрелгән. Кызның исеме Мария булган. Курыкма, Мария. Син Ходай ярлыгын алдың. Карныңда балаң яралыр һәм ир бала тудырырһың. Уны Иисус дип атарһың. Был нисек мөмкин? Мин бит гынаһыз. Изге рух эзләп табыр да, уның илаһи көче капыл тыуым бүләгидер. Был изге бала Алла улы дип нарыкланыр. Шулай итеп, Мария Елизавета янына киткән. Ул да яшенә карамастан йөккә үткән булган. Елизавета! Мария! Күңел кешем! Һин изге катын. Балаң да һинең изге булачак. Сөнки тавышыңды ишетүгә карынымдагы яшь шатланып талпынып куйды. Минең янем Хозайды зурлай. Ә минең рухым коткаручы Тәңре хакына шатлана. Ошо көндән мине бөтә бауын кешеләре хөрмәт итәсәк. Галилей һәм Юдей җирләрендә халык исәбен алырга кушылган Рим императоры Кесар Августың бөек әмере килгән. Ата-бабалары тауып үскән калалар яки авылда һәр берәү исәпкә алынырга тиеш. Мария Вифлега иҗапланган Йосиф менән никахлашырга килде. Тик улар ябай азбарда үзләренә төяк таба алмагандар. Бұл яктарда көтүчеләр булган. Улар харык көткәндәр. Төнен улар алдына Тәңре фәрештә килеп баскан һәм Ходай кудрәте уларны нурга күмгән. Ошо төндә Давид каласында безнең коткаручыбыз Христос Алла туды. Шул сак көтүчеләр сабайды күрергә ашыгалар һәм улар коткаручының тууы турасында яки Евангелие хакында изге хәбәр итүчеләрнең тәүгеләре булалар. Бер аҙнанан һуң сабыйҙы сөннәтләү мәле иткәс, уға Иисус исеме бирелгәс, Мария менән Йосиф уны Аллаға күрһәтү өчен Иерусалимга алгандар. Сиркәүдә уларга изге рух Христосты күрмәйенсә үлмәйәсәкһең дип вәгъдә биргән Симеон карт осраган. Минең күҙҙәрем ҡотолоғоңдо күрҙе, ул бит Алла бәндәһе. Минең күҙҙәрем ҡотолоғоңдо күрҙе, ул Алла ҡөҙрәтенә лайыҡ.
ikigid de bäxetli bulagız. Дин йолаһын аткарып бетүгә, улар Иерусалимне калдырып, Назаретка әйләнеп кайткандар. Иисуска 12 яшь тулгас, уны Мария һәм Иосиф Иерусалимга үзләре белән Пасха байрамын алгандар. Байрамдан кайтып килгәндә, малайлары яндарында дип уйлагандар, ләкин ул Иерусалимдә торып калган була. Уны эзләргә яңадан калага әйләнеп килгәндәр, 3нче көндә уны сиркәүдә тапкандар. Ул Яһуд дине старшиналары уртасында була. Шундай һораудар кирүсе кем малаю? Ул Назареттан. Уны безнең белән киткән дип уйлагайнык. Зинһар гафу итегез улымды. Бөтәһле уның акыл зиһененә хайран калгандар. Улым, син нигә улай эшләнең? Атайың менән без сине зур кайгыга калып эзләнек. Niye beni edileniniz? Benim atayım işini devam ettirdi, bilmeniz beni. Иисус атасы һәм Назаретка әйләнеп кайткас, Алла һәм кешеләр арасында 12 яшендә акыл тупларга, мәхәббәт табырга өлгергән. Император Тиберийдің 15-нче ел хакимлек иткәнендә, Понтий Пилат яһүдләр белән идара иткәндә, Ирод Галилейга итәкчелек иткәндә, беренче гыйбадәт кылучылар Анна белән Каяфа заманында, сүлдә Иоаннга Аллаһ үзе килеп җитәлә, ул гынахтардан арыну өчен сукынырга сакырып, бөтә Ярдан илен үтеп сыга. Günahlarınızdan baş tartınız, hem sulkınız, Allah sizi гафу итәсәк. Peygamberimiz İsa'nın kitabında yazılgansa, Sülde tamak yarısı tavuş, Hudayga yol hazırlayın, Hudayga tuttura yol halıgın, her üden kumulgan, her tağ, her kalkılıp tübeneygen bulurga kıyış. Kıyış mıyış girder zeytilerge, sakır sakır igizlenirge tıyış. Her kim Hudaydan kutkarıvan küresek. Bizgen işlerge. Biz yalan nesili. Biz işlerge tıyız. Кайда барырга юл күрһәт. İki kuldegen bulha. Berhen onun kulda kızga bir. Azığındı kişiler minen buleş. Ustaz. Biz yahak yiyabız. Bizge nişlerge? Teyişinen artığın yaymağız. Bizge nime? Nişleyik hun biz? Aksanı kısminen almağız. Biravzile sitletmegiz. Kanıgat bulağız. Hey, sen mi ol? Hristos? Hezze hav minen sukındırırman. Tik minen kukke bilimlerek kilesek. Min onun sandalye bağın sitirgele yaramam. Ol hezze izge ruh hem ut minen sukındırasak. Yelgergisin hildav minen sazlarını sakılıp. Oylaydın bıçağlığın uz kiletine alasak.
теге рух Иисуска күгәрсен рәвешендә күктән төшкән. Күктән тавыш гөрелдәгән. Син минең яраткан улым, һиңә мәрхәмәтем бар. Утыз яше тулгас, Иисус үзенең хезмәтен башлаган. Изге рухтан илһамланып, ярдәмдән кайткас, рухы уны сүлгә алып килгән. Унда ул 40 көн буе шайтандан таланган һәм тәгам ризык авызына капмаган. Шайтан уга булай дигән. Әгәр һин Алла улы икән, бынау ташка икмәк булырга хуш. Адәм, икмәк менән генә яшәмәс, Аллаһ үзенә табынып яшәр тиелгән. Шайтан уны тауга килтергән дә, һә дигәнсә бөтә батшалыгын күрһәтеп сыккан. Мин һиңә бөтә батшалыктар өстеннән хакимлек итүне бирәм. Сөнки улар барыгыла минеке. Әгәр һин миңа баш иһәң, барыгыла минеке буласак. Үз Аллаңа табын һәм бары уга гына хезмәт ит дип әйтелгән. Шуннан инде шайтан уны Иерусалимга алып киткән һәм гыйбадәтхана түбәһенә урынлаштырган. Әгәр Алла улы икәнсең, бушынан аска ташлан. Сөнки китап әйтә, Алла фәрештәләренә сине акларга вәгъдә итә. Улар һине аякларыңды тейдермәй, кулларында күтәреп алып китәсәктер. Китапта Алланы бер вакытта ла асыуландырмак тиелгән. Иисус үзе туып үскән Назаретка әйләнеп кайткан. Саумы. Исәнме? Иисус шәмбе көн гадәтенчә синагогага киткән. Уны Пәйгамбәр Исаиның язмаһын укырга сакыргандар. Миндә Алла рухы, сөнки ул фәкыйрьләргә илтифат итәргә фатихаһын бирде. Тоткындарды коткарырга, укырдардың күзен асырга. Иделгәндәргә азатлык килүен, Алла бәндәләренең котылу сәгате итүен әйтергә кушты. Матур гыйле. Мин укыган вакытта әлеге китап үзләре тормышка ашты. Тормышка ашты? Аларды Мессия тормышка ашырала. Без буны ничек белә алабыз? Әлбәттә табиб үз-үзеңне дәвалат дигән мәкаләне исемә төшерегез.
Капернаумда ишетелгәннәрне үз илеңдә эшләтеп тә әйтерһегез. Сезгә шуны әйтәм, туган илендә бер пәйгамбәрне дә яратмайда. Улар уны каянан ташлар киткәннәр. Ләкин Иисус төркемдә үтә сыгып, сәфәргә юлланган. Галилейдагы Капернаумга килгән. Рим башкортларының илеүе үтә нык көчле булган. Шуңа ла кешеләр Мессия килүен һәм уның золымлыктан коткаруын көткән. Һаулык теләйм. Һаулык теләйм, остаз. Кәмәң нык микән Симон? Әлбиттә. Ул мине безне ташлап китәргә булдымы? Бәйнәмә әйтмәгән. Бер сак циркәүгә дуга кылырга ике кеше килгән. Бере фарисей, икенче халым юсы. Фарисей ситкәрәк баткан да укый башлаган. Кайһы берәүләр күп каран алдаксы булмауыма, катыныма хыянат итмәүемә рәхмәт. Берәү халым юсыга охшамауыма ла зур рәхмәт. Мин азнага 2 тапкыр булам. Килемдәрнең бер өлешен һиңә бирәм. Халым юсы йөзен күккә лә барып тормаенса, гөнаһлы бәндәләреңне ярлыка тип, бары үз күкрәген генә хуклаган. Шуны әйтәм сезгә. Алланың ризалыгын сиркәүдән фарисей түгел, халым юсы алып чыккан. Чөнки үзен зурлаусы тик үзен хурлай. Үзен хурлаусы үзен зурлай. Әйдә, тәрәнрәк урынга инәйек. Онда һин балыкка йылымырга тырышам. Остазым, без инде төн буе булыштык. Тик бер нәмә лә тота алмадык. Син һораһаң, мин йылым ташлармын. Яков! Яков! Көмәгезне килтерергә! Ярдәм итегез тизрәк! Yetdi, шул yetdi. Yetdi. Калдыр мине, Аллам. Гынахлы бит мин. Коркма. Хәзер кешеләр тотасаксың. Күзләремде тыңлаһагыз, янегез исән калыр. Табалһагыз, Алланы эзләгез. Якында сактауны сакырыгыз. Намыссыз йөрер юлынан, закон булусы кәсебенән тукталһын. Худайга мөрәҗәгать итһен. Ул үтәлә изгелекле. Бөтә гөнаһларны гафу итәсәк. Күңелегез күтәрелер, ян тыныслыгында яшәрһегез.
Килә, бына ул, кара әле. Иисус! Иисус! Үтенеп сорайым, коткар кызымды. Уга бары 12 яшь, ул әҗәл өстендә. Ярдәм ит! Үтенеп сорайым, кирип кара. Яйыртыңла мине. Иисус! Кызың үлде. Остазы булсын. Коркма. Мин ышан, ул яшәячәк. Мин елама. Ул үлмәгән, йоклап киткән. Балакай. Тор әле. Буга ашарга бирегез. Бында ни булганын бер кемгә лә әйтмәгез. Шуннан һуң күп тә үтмәй Иисуска кала капкасы янында халын киюсе Матфей Леви сорай. Миңа яр. Иисус дуга укырга түбәгә күтәрелгәндә, Аллага гыйбадәт кылып, төнен шунда үткәргән. Көне иткәс, апостолдарын үзе хайлаган 12 шәкертен кутлаган. Петр диптә йөртелгән Симонды, һәм уның кустыгы Андрейды, Яковты, Иоаннды, Филиппты, Варфоломейді, Матфейді, һәм Фоманы, Алфеевтің улы Яковты, Зилот дип аталган Симонды, Яковтың агаһы Иуданы.
Шулай ук Христосты хатасак Иуда Искариотаны. Рухи ярлылар, һез бәхетле, сөнки Алла хакимлеге һезнең өчен. Астар, һез бәхетле, сөнки туясакыгыз. Илагандар да бәхетле, һез шатланасакыгыз. Һез кешелек улысын күрә алмагандар һәм каһәрләгәндар өчен бәхетле. Был хәл булганда һез нык шатланыгыз. Һезнең бөек бүләгегез күктәргә җитәсәк. Сөнки пәйгамбәрләр менән уларның аталары ла шулай хәл кылгандар һәр вакыт. Миндә бит табылганы шул. Нисегенде бу табылганы шул? Бүгенге байларга кайгы килер. Үтәнне күңел астыгы. Ул бай булырга теләмәй. Ул тамам аклын югалткан. Бүген көлгәндәргә хәсрәт. Күп илаясакыгыз диләр. Мактануыгыз да кайгы булыр. Ялган пәйгамбәрләр менән аталары ла шулай хәл кылган. Ишетүчеләргә шуны әйтәм, дошманыңды ярат. Күрә алмаусыны гафу ит. Каһәрләүсеңә фатиха бир. Ситләтүсеңә дуга кыл. Бер сикәңә хукалар. Икенчесен куй. Әгәр өфке киемеңде халдырһалар, күлдәгеңде лә алып бир. Һораусыга хәер тарат. Һинән тартып алганды, кире һорама. Үзеңә теләмәгәнде, башкаларга ла һич эшләмә. Үзең яраткандарды гына яратһаң, нигә фатиха көтәһең? Уны гөнаһлылар да шулай эшләй. Үзең изгелек кылгандарга гына изгелек кылһаң, нинде яхшылык көтәһең? Уны гөнаһлылар да шулай эшләй. Угайсы кагыла. Нисек сөйләшә ала? Шөкер, ялгыр инем. Юк. Дошманыгызды яратыгыз. Ярдәм күрһәтегез. Көтәчәккә биреп торыгыз. Бөек бүләк киләсәк. Аллаһ Тәгаләнең улдары булыгыз. Ул изгелек һеҙҙәргә лә, уҫалдарға ла миһербанлы, атайығыҙҙай шәфҡәтле булығыҙ. Ҡотҡар безне, Иисус! Хөкөм итмәһәгеҙ, хөкөм ителмәҫһегеҙ. Ҡәһәрләмәһәгеҙ, ҡәһәрләнмәҫһегеҙ. Ғәфү итһәгеҙ, ғәфү ителерһегеҙ. Аллаһ Тәгалә үҙең алып бар безне. Бирһәң, һиңә әйләнеп ҡайтасаҡ. Бөтәһе лә һинең үҙ үлсәүең менән үлсәнәсәк. Һуҡырҙы алып бараламы? Ике һуҡыр соҡорға аумаҫмы? Ниңә кеше күҙендәге сүпте күрәһең, ә үҙеңдекендәге бүрәнәне һиҙмәйһең? Ирәп беҙҙе, остаз. Аллаһ Тәгалә безнең менән бул. Һине тыуҙырған ҡатын бәхетле, Әсәү. Аллаһ Тәгалә һүҙен тыңлаған, уға буйһонған бәхетле була. Мин уны белергә теләр инем. Инде уны миссия.
дип уйлайм. Фарисей Иисусты үзе белән төшке аш ашарга сакырган. Иисус уның йортына килгән һәм хуҗа эргәһенә утырган. Балалар, вакыт безгә барыгыз. Китегез. Улар кайда мөмкин шунда шаярдар иде. Нимә эшләй ул бында? Белмәйем. Нимә эшләй ул? Әгәр дә ул ысынлап та үлия булһа, ул белгән булыр инде инде катынуга кагылганын. Уның ни тиклем гөнаһлы икәнен күрер ине. Оның кемлеген беләм мин. Хәзер мине тыңла. Бер вакыт ике кеше бурысын түләй алмаган. Бере 500 динары, икенчесе 50. Һәм бурыска бирүсе уларны икесен дә гафу иткән. Кая уны ныграк яраткан? Бирәсәге күбрәк булгангалыр дип уйлыйм. Бик дөрес. Тыңла әле. Мин һинең йортыңа килдем. Миңа аяк юырга ху бирмәнең. Ә ул күз яшьтәре менән юып, сәстәре менән һөртеп алды. Һин мине башта үпмәнең. Ә ул минең аяктарымды үбүдән туктамай. Һин миңа һөртергә майда бирмәнең. Ә ул минең аяктарымды хуш исләре менән майланы. Шуны ла әйтәм. Уга күп нәмә гафу ителә, чөнки ул күп яраткан. Ләкин аз гафу ителгәндең яратуы ла аз. Гөнаһтарың гафу ителде. Ышанысын коткарды һине, имен йөре. Мен... Иисус Аллаһ Тәгаләнең хозур хәбәрдәрен таратып, сәяхәт иткән. Уның менән 12 апостол, яндәре усал рухтардан тадарынган катындар. Магдалин дип исемләнгән Мария, ире Хуза Ирод һарайында хезмәт иткән Иоанна һәм Сузанна булган. Ирод батша Иоанн сукындырусыны төрмәгә ташлаган. Чөнки ул батшаны уйлаганның катынын кәләш итеп алуда гаепләгән. Я, мәйетте ерләү бара ине. Дөнья куюсы тул катындың бердән-бер улы булган икән. Иисус уны бик нык яллаган. Давудка кагылган да шулай дип әйткән. Мин һиңа әйтәм, тор. Мәйет терелгән һәм әсәһенә кире кайтарылган. Хараунан. Без көткән ян һинме ул тип? Әллә безгә башка берәү киләсәкме? Остаз. Остаз,
Ян менән без белергә килдек. Һин киләһеңме, әллә безгә башка берәү киләсәкме? Бар, күрдем һәм ишеттем тиң. Укырлар күрә, сатандар йөрөй. Миңа шикләнмәгәннәр барыһы ла бәхетле. Күтәр мине. Әйдә, яурын бар. Хәзер күрәһеңме? Менә хәзер Иисусты күрәм. Сәсеүсе яланга сыккан. Орлыктар һипкәндә кайһы берәүләре юл эргәһенә төшеп тапалгандар. Я коштар сүпләп беткән. Кайһы бере таш өстенә төшкән. Улар инде корыгандар, чөнки уларына дым йитмәгән. Ә үлән араһына төшкәндәрен үләндәр күмеп киткән. Бәрәкәтле ергә, тупракка төшкәндәре генә үсеп йетеп яңы орлыктар биргәндәр. Һәр кайһы йөз бөртек. Остаз, нигә халыкка һәрсә хикәя һөйләйһең? Аллаһ Тәгалә серләрен белү гыйлеме бирелгән һеҙгә. Башка берәүгә ул һөйләүдән барып җитә. Улар карай, ләкин күрмәй, тыңлай, ләкин аңламай. Әле һөйләгәнең асылы шунда. Был орлыктар Аллаһ үзе. Хукмак эргәһенә төшкәндәре кеше ишеткән һүзләр. Ләкин йөрәктәрдән Аллаһ үҙен иблис алып китеп тора. Аллаһка шанмаһындар, ҡотолмаһындар тип. Таштарға төшкән орлыктар кеше ишеткән һәм ҡабул иткән һүҙҙәр. Ләкин тамырҙары юҡ. Ышаныстары күпкә түгел. Улар кибәләр һәм тиҙҙән юғалалар. Ә үләнгә төшкәндәре ишетелгән һүҙҙәр. Тик донъяның, тормоштың мәшәҡәттәре уларҙы быуып үлтерә. Улар емеш бирмәй. Бәрәкәтле тупраҡҡа төшкәндәре. Ишетелгән һәм күңелгә һеңгән һүҙҙәр. Улар түҙемлектә емештәрен көтөп аласаҡтар. Шәм яҡтыртҡан кеше уны ҡаплап ҡуймай, ҡайҙалыр йәшермәй, ә уны урынына ҡуя. Өйгә инеүсе кешеләр яҡтыны күрһендәр өсөн. Сөнки билдәле буласаҡ нәмә сер булып ҡала алмай, һәм билдәле буласаҡ нәмәнән дә ҙурыраҡ сер юҡ. Шуның өсөн нисек тыңлағанығыҙҙы күҙәтегеҙ. Юҡһа кемдеке бар, шул күберәк ала. Булмаған, бар тип уйлаһа ла, уның аҡтығы алынасаҡ. Остаз, уранда әсәйең туғандарын көтә, күрергә теләйҙәр. Кемдер Аллаһ үҙен ишетә һәм буйһона, шулар әсәм туғандарым. Бер вакыт Иисус апостоллары менән кәмәлә йөргәндә шулай дигән. Әйдәгеҙ күлдең икенсе ягына сығайыҡ. Улар шул якка йөргәндә Иисус йоҡлап киткән.
Кайда ышанысыгыз? Һәм улар Галилейга капма-каршы яткан Гадарин ягына йөреп килеп чыккандар. Иисус, Allah'ın ilahi ola. Minən itiləyən. Bütünəm, yazalama. Исемең кем? Легион. Ау төбенә ебәрмә бездә. Сусқалар көтүенә ебәруеңдә раян. Шайтандар кешеләрне ташлап киткән һәм улар сускаларга әверелгән. Кетегез bundan! Син сихырсы, аскан bundan! Өртәгезә кетегез! Кетегез bundan! Кетегез bundan! Кайда барһаң миңа әле шунда? Барырга рөхсәт ит. Өеңә кайт. Алла кылгандарды һөйлә. Иисус һәм уның шәкертләре был җирдәге калдырып, Вифсаидка киткәннәр. Буны күп кешеләр ишетеп, уларга ияргәннәр. Искә табан Симон Петр былай дигән: Остаз, кешеләргә якын тирә, авылларга барырга рөхсәт бирһәңсә, улар унда торлак һәм азык тапкан. Был бит сүллек урыны. Ашамлыгыгызды үдегез бүлешегез. Безнең барлыгы 5 икмәк, 2 балык бар. Йөребез икмәген ашатучы Тәңребез. Аллаһы Тәгаләбез. Йыһан хакимыбыз яшәһен.
Халык мине кем дип уйлай? Берәүләр һине сукындыручы Иоанн, икенчеләр инде Илья дип. Өченчеләр яңынан терелеп йөргә кайткан борынгы пәйгамбәр дип һанай. Ә һез ничек? Һез кем тиһегез? Һин Христос Алла улы. Буны һез сер итеп хаклагыз. Алла бәндәһе яфа чигәсәк, инкар ителәсәк. Ул үлтереләсәк. Ләкин 3 көндән һуң яңынан кайтасак. How clearly the sky resists God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Я кем минең менән бара? Һинең менән мин барам, остаз. Тик гаиләм менән хушлашырга рөхсәт ит. Йөр һөрергә тотынып туктаусыз артка караһаң, һинән бер файдалы булмаясак. Минең менән барган бөтәһен дә онытырга, язмышына ризалашырга, һәр сак минең арттан барырга тиеш. Янен хакларга теләгән уны югалтасак. Минең хакка үҙен аямаган, янен хаклап каласак. Бөтә дөньяны туплап та үҙ янен хаклай алмагандан ниндәй файда? Кем минән һәм һүҙҙәремдән ояла? Алла уның үҙенән оялыр, үҙен данға күмгәндә, үҙен пәйғәмбәргә әүерелдергәндә. Һеҙҙең арала Аллаһ Тәғәләне күрмәй тороп, үлмәйәсәк кешеләр бар. Унан Иисус, Иоанн, Яков һәм Петрды үҙе менән алган да, дуга кылырга биеклеккә күтәрелгән. Гыйбадәт кылганда, уның йөзе үзгәргән. Ә киемдәре ап-ак төскә әйләнгән. Капыл борынгы пәйгамбәрләр Моисей менән Илья күккә ашкан данысында пәйда булгандар. Һин Алланың теләген үтәргә тиешсең. Һин Иерусалимда үләсәкһең. Астка төшкән мәлдә Иисуска Петр булай дигән. Остаз, безнең бында булу калай һәйбәт. Өсе йөмешләйбез. Бере һиңә, Петр буларны әйткән мәлдә икенчесе Моисейгә, күкте булыттар килеп каплаган. Шәкертләр булыттар аша яңгыраган. Ул минең яраткан улым, тыңлагыз уны дигән тавыштан нык курыккандар.
Остаз, үтенәм, минем улыма ярдәм ит. Зинһар. Зинһар ярдәм ит. Ул минем берәү генә. Шәкертләренә мөрәҗәгать иткәйнем. Ярдәм итмәләр. Эх, алгын һәм ышанычсыз буын. Күпме түзергә мөмкин инде һезгә? Килтер улыңды. Бездә өйрәт. Ян шәкертләрне өйрәткән кебек. Дугагызда әйтегез. Күктәге Тәңребез безнең атабыз. Исемең изге һинең. Хакимең хәлал тип. Күктәгеләй ердә лә хакимлегең булһын. Көндәлек ризыгыбыз икмәкте көндә биреп тор. Бурыслыны без кисергән һымак гынафтарыбызны гафу ит. Коткаларга бирдертмә. Хәйләнән коткар тип. Хорагыз, һәм һезгә бирерләр. Эзләгез, һәм табырһығыз. Тукылдатығыз, һәм һезгә ишектәр асылыр. Сөнки һәр һораган ала. Эзләгәндәр табасак. Ишектәр дә тукылдатусыга гына асыла. Ниндәй ата инде? Улы балык яки саян һораганда уга йылан бирһен. Әгәр һез усал була торып та үз балаларыгызга яхшы кылыктар калдыраһыгыз икән, ул сакта күктәге Тәңребез һораусыга әлбиттә изге рух бирәсәк. Барыгызга да әйтәм, нимә ашау, нимә кию хакында hiç de kaygırtmağız. Turmuş aşağı esüden, tendeki kiyimden dururak. Kargalarga karagız. Ular sesmey, orluk haklar urundarı la yok. Ulardı Xuday tuyundıra. Oşu kuşlardan nimegiz menen arttık hem. Кайһыгыз буй хакында хәстәрлек күреп, әз генә үскәне бар. Әз генә дә үсә алмагас, ул хәстәрлек нигә кирәк? Томбуйыктарга карагыз, улар ничек үсә? Эшләмәйдәр, еп иләмәйдәр. Хатта Соломон үзе лә үтә данлыклы итеп киенмәгән. Әгәр Худай иртәгә утка ягылыр үләнде шундай итеп киендергәс, һезне әлбиттә киендерәсәк. Һез икеләнәһегез. Безнең ышанысыбыз диләттә. Әгәр ышанысыгыз тары бер түгеләй бәләкәй булһа ла, бынау агаска әйтегез. Үз-үзеңне йолкып ал да диңгезгә ултырт дип. Ул тыңлар ине.
күзді алдырғыс нәмәләр килер. Тик уны таратусы каһәрле бәндә. Уның ошындай баланы язык эштәргә котыртуын күргәч тә, муйнына таш бәйләп диңгезгә ташлауын хәерле. Тәңре дөньяһы нимәгә охшаш? Бына кеше орлыкты ала ла яланга ултырта. Орлык агаска әверелә, ботактарына коштар оя кора. Ул ни хакында һөйләгәндә аңламайым. Нишләп син халым юсы һәм төрле әтрәгәләм менән ашап сәһәң? Табиб хәстәренә һаулар түгел, авырулар мохтаж. Мин тогры кешеләрдә түгел, ситләтелгәндәрдә үкенү тудырырга килдем. Безгә Алла хакимиятен һөйлә. Унда нәмәләр бар? Коркма, бәләкәй ир. Һеҙҙең атайығыҙ һеҙгә ожмах бирергә уйланы. Ҡаралдыларығыҙҙы, һатығыҙҙы, аҡсаһын ярлыларға таратып бирегеҙ. Туҙмай торған моҡсалар әҙерләгеҙ. Күк йөҙөндә үҙегеҙгә мәңгелек хазина һаҡларһығыҙ. Ҡараҡ та яҡынлаша алмаҫ. Көйә лә төшмәҫ уға. Йәнегеҙ ҡайҙа булһа, хазинағыҙ шунда булыр. Ҡатын, ауырыуыңдан ҡотоласаҡ. Аллаға шөкөр. Ходайға шөкөр. 18 yıl Allah haqqlaһын мине. Хеҙмәткә бирелгән 6 көн бар. Шул көндәрҙең береһендә килегеҙ. Тик шәмбе көн түгел. Һеҙ ике йөҙлөләр! Һәр берегеҙ ишәк һәм үгеҙҙе бауынан сисеп шәмбе көндө һыу сәрергә алып бармаймы ни? Ә бына был 18 йылға шайтан бәйләп ҡуйған Аврамдың ҡыҙы ауырыуҙан. Шул шәмбелә ҡотолорға тейеш түгелме ни? Изге остаз, мәңгеле ғүмер алу өсөн мин нәмә эшләргә тиеш? Ниңә мине изге тип атайһың? Алланан башҡа берәү ҙә изге түгел. Васыяттарҙы беләһең. Зина ҡылма, кеше үлтермә, урлама, ялаяҡма. Әсәйең менән атайыңды онотма. Яш сағымдан уҡ ул васыяттарҙы теүәл үтәнем. Тағы ла берәүҙе үтәргә кәрәк. Байлығыңды ярларға өләш, күңел байлығың күктә булыр, шунан кил дә. Минең арттан ияр. Беҙ бит сауҙагәрҙәр, байҙарбыҙ. Бай кешегә Алла донъяһына инеүе бик ауыр. Байға Алла донъяһына инеүгә ҡарағанда, ишәккә энә күҙәүенән үтеү уңайлыраҡтыр ул. Ул сағында кем ҡотола ла? Кеше булдыра алмаған нәмәләрҙе Алла булдыра ала. Ҡайҙа һуң ул Алла хакимлеге? Алла донъялығы күҙгә күренеп тормай. Берәү ҙә ҡара. Ана ул, йәки бына ул тип әйтә алмай. Ул һәр беребеҙ күңелендә урынлашҡан. Шундай көндәр килер, кешелек улының бары бер көнөн күрергә теләрһегеҙ, тик уны күрә алмаҫһығыҙ. Кешелек улы күктең бер осонан икенсеһенә тиклем ялтлаған йәшен һымаҡ ялтлап күренер. Тик уға башта ғазап сигергә, кешеләр тарафынан инҡар ителергә яҙған.
Алла кушуы буенча бәләкәс кенә үзгәрүгә караганда җир менән күккә юкка сыгу иңелрәк. Бик күп пәйгамбәрләр, батшалар без күз менән күрмәгәнде күрергә, ишетмәгәнде ишетергә теләгәннәр. Безгә нимә эшләргә? Китап нимә ди? Син уны ничек аңлайсың? Аллаһ Тәгаләне бөтә йөрәгең, бөтә янтәнең, бөтә көсең, барлык акылың менән, якын кешеләреңдә. Үзеңне яратканда ярат ди. Син хаклы, шулай эшләһәң яшәрһең. Ә минең якыным кем? Теге хугышсылар түгел. Ә кесер кем ул? Бер адәм Иерусалимдан Ирихонга барган. Баткынсылар уны яралагандар да киемдәрен алып ярым үле хәлдә ташлап киткәннәр. Шул юлдан священникка үтергә туры килгән. Ул теге кешене күргән, ләкин эргәһеннән үтеп кенә киткән. Шул ук юлдан сиркәүдән Левит тә үткән, ләкин ул да туктамаган. Үтеп барусы бер ярлы уның янына килгән һәм уны бик йәлләгән. Яраларын бәйләгән. Ишәккә ултыртканда кунакханага алып киткән. Төн буе хәстәрлек күргән. Киткән сакта кунакхана хуҗаһына 2 динар биргән. Яралыны карарга кушкан. Әйләнеп килгәч, сыгымдарыңдың хакын түләрмен дигән. Бәлә күргән адәмгә үткенче сәүдән кайһы якыны күк ярдәм иткән? Шәфкатьлелек күрһәткән кеше. Дә шулай эшләгез. О! Бәләкәйләрдә алдан үткәрегез. Миңа килүдән уларны тыймагыз. Алла дөньяһының асылы шунда. Ысын күңелдән әйтәм. Кем Алла дөньяһын сабыйларса кабул итмәй, ул Алла дөньяһына инә алмай. Минем хакыма баланы кабул иткән, мине лә кабул итә. Мине кабул иткән һезгә ибәрүсен лә кабул итә. Арагыздагы иң бәләкәй ул иң дуры. Bunda нимә бара? Әле генә Назареттан Иисус килде. Иисус! Иисус! Йәллә мин хукыр бәндәне, кызган мине! Миннән нимә теләйһең? Мин күрергә теләйем. Күрһен. Ышанысын күҙеңдә асты һинең. Бөтәһен дә күрәм. Мин күрәм. Мин күрәм. Иисус Иерусалимга сәфәр сыккан. Юлда уны һәр ердә әллә күпме халык төркемнәре каршылаган. Кешеләр котылу юлын күрһәтү, Алла хакимлеге турында һөйләвен һорагандар. Аллаһ Тәгалә, коткар мине. Allah Teala kutkar bizni. Ona şükür. Каршылаусылар уны хәзер уста һәм Алла итеп кабул иткән. Ерихонда халым диюсы Закхей исемле берәү булган. Ул Иисусты шул тиклем күргәһе килгән, хатта яхшырак күрергә теләп, агас башына ук менеп киткән. Халам диюсы. Тизрәк төш, Закхей. Мин бүген өеңдә булырга тиеш. Минең моның өенә барырга теләй. Закхей, Иисус белән ничек таныш
шуң ул. Тыңлагын. Ярлыларга бөтә мөлкәтемдең яртыһын бирәм. Әгәр кемдилер кыйырһытсам, уга 4 тапкырга күбрәк бирәсәк. Үз күздәремә үзем ышанмыйм. Малым юсы йыйгандарын караса, исең китә. Бүген бу йортка катылу килде. Чөнки ул да Авраам улы, табырга, һәлак булгандарды коткарырга кишлек улы килде. Тыңлагыз. Без бөтә әүлиялек тормышка ашасак Иерусалимга китәбез. Ул мәҗүсиләргә тапшырыласак. Улар унан көләсәк, кәмһетәсәк һәм уга төкерәсәктәр. Ул туктмалы бүләсәк. Ләкин өченче көнгә яңынан туасак. Адәм гөнаһлары өчен үлтереләсәген белһә лә, Иисус Иерусалимга юллана. Быйыр тавыштары сакмаһын. Мин һезгә шуны әйтәм. Шымһалар улар урынына таштар кыскырыр. Иисустың Иерусалимга якынлаган көне җитте. Улыны күргәс, хатта илап җибәрде. Эй Тәңрем, һиңә ихлас хезмәт иткәнемде ошо сәгатьтә белһәң икән һин. Тик ул һиңә яшерен шул. Шундай көндәрең килер, дошмандарың тирә-яңа сукырдар кадып уратып, үз йортыңда аталардар. Балаларды ла үлтерерләр. Күңелеңдә бер генә нәмәлә калдырмаслар. Барыһы ла булар һинең килер вакытыңды белмәгәнгә күрә. Ул көндәрдә Иерусалимдагы изге гыйбадәтхана Аллага табыну урыннан бигрәк базарны хәтерләтә иде. Дүрт, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Һез уны җинаят йортына үрелдердегез.
Мин таныным, моны күптәр үз батшаһы итеп игълан иткән. Батша? Хәйр, Себур фахишеләр батшаһымы? Без күрдек инде. Килеп талаптарын куялар да китәләр, улар онытылган. Яңлышма. Шәкертләре күбәя тора, әйе. Халык уга ышана. Батша булуына ышаналар. Искәртергә рөхсәт итегез. Әгәр хәзер үк тәртип бозу туктатылмаһа, һез җавап бирәсәксегез. Бәлки ул хаклылар. Галилеянда туктатырга вакыт. Иисус 200 руханиларды, уларның ялган тәгълиматын көндән-көн фаш итә торды. Шугалауга йөрүчеләр арта барды. Бұл хәл уның дошманларын ныграк ярһытты. Бер вакыт Иисус циркәүдә ярлы толкатның 2 вакыт инде хәергә биргәнен күрде. Аз булһа. Күбрәк бирмәйһең ул. Һезгә әйтәм. Был ярлы хатын бөтәһеннән дә күбрәк бирде. Башкалар үзләреннән артып калганын Аллага хәйр итеп бирделәр. Ә ул азык ала торган бөтә аксаһын алды. Җавап бир безгә. Буларда әйтергә нинди хукугың бар? Кем бирде? Тәүдә һорауга җавап бирегез. Ян хукугы Алламы, әллә кеше исеменнән сукындырумы? Әгәр Алла исеменнән дисәк, миңа Иоаннга ышанманыгыз дияр. Әдәми заттан тиһәк халык безне таштар менән дөмбәсләр. Улар Иоаннды әүлия дип беләләр. Хукукы кайдан булуын белмәйбез. Ул сагында ниндәй кыдрат менән эшләгәнемде әйтмәйм. Бер вакыт бер адам виноград ултырткан да, арендага тапшырып, йортынан сыгып киткән. Уңыш йөр вакыт җиткәч хуҗа, тиешле өлешен алырга дип, йортына колын җибәргән. Бакса алып тотучылар колды тукмап кире таткандар. Хуҗа икенче колын җибәргән. Виноград йыючылар уны ла тукмап, мыскыл итеп бер нәмәһез кире таткандар. Шуннан ул өченче колын җибәргән. Тик уны ла яралап куалап кайтаргандар. Виноград хуҗаһына нимә эшләргә кала? Тияркәмдең улын җибәрәйем әле тигәр. Унан оялырга тиеш дип уйлаган. Ләкин виноград йыючылар егетте күргәч тә, уны үлтерәбез, уның мирасы безгә каласак дигәннәр. Күбрәк хәйлә. Улар уны баксанан сыгаргандар да, үлтергәннәр. Теге хуҗага нимә эшләргә кала, ул килә лә, тегеләрне үзе үлтереп баксаны башкаларга тапшыра. Был язма нимә хакында? Төзүчеләр кәрәкмәй дип тапкан таш иң төп мөешкә һалына. Уга килеп төшкән кеше китәктәргә ватылып бетә. Ә ошо таш өстенә төшкән берәү көлгә әвереләсәк. Остаз, беләбез, синең безгә өйрәткәннәрең дөрестлек. Шуны ла беләбез, син кешенең кемлегенә карамайсың. Һәркемдә Алла тәкъдиренә ихлас итәһең. Әйт әле, Рим императорына халым түләү безнең законга каршы бару буламы? Хак бу, ул һине эләктерергә уйлай. Миңа динарий бирегез. Бында кемдең йөзе һәм тамгаһы бар? Ул сагында инде. Кесырдыкы кесырга, Алланыкы Аллага булһын. Хәзер инде җавап бирерһең. Пасха дип аталган сеше икмәк байрамы якынлашып килә. Пасха атыгын әзерләү өчен Иисус Петр менән Иоаннды җибәрә.
Яфа сиккәнгә кадәр пасха адыгын минең һеҙҙең менән бик ашағы килгәйне. Хәҙер Алла дөньяһында хәл үҙгәрмәй торып, мин уға ҡағылмам инде. Безгә виноград емештәре бүләк иткән илаһи Тәңребеҙ, рәхмәтең үтәлә киң һинең. Алығыҙ һәм үҙара бүлешегеҙ. Алла хакимлеге килмәй торып, мин виноград һыуын эсмәйәсәкмен. Безгә еребеҙ итмәген бүләк иткән илаһи Тәңребеҙ, рәхмәтең үтә киң һинең. Тәнем һеҙҙең өсөн ғазаплана. Быны иҫтәлегем хаҡына эшләгеҙ. Һеҙҙең өсөн ҡойоласаҡ ҡанымдағы яңы васыят ул. Бына мине һатасаҡ ҡул минең менән бер табында. Кешелек улы Алла билдәләгән юлдан килә. Уны һатҡан бәндә ҙур бәләгә тарынасаҡ. Була торған түгел. Мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Атлык янды күрһә, Тәңре. Араларығыҙҙан олоғыҙ кесе булһын. Хужағыҙ хеҙмәтсе. Кем ҙурыраҡ? Табында һыйланыусымы? Әллә уға хеҙмәт итеүсеме? Табында һыйланыусы, әлбиттә. Мин һеҙҙең янда хеҙмәтсе кеүекмен. Һеҙ бәлә ҡазаларым килгәндә бергә булдығыҙ. Атайым васыят иткән һымаҡ һеҙгә батшалығымды васыят итәм. Батшалығым табынында ашап эсерһегеҙ һәм йәһүдтәрҙең 12 быуыны хаҡына хөкөм ҡылырға минең тәхетемә ултырырһығыҙ. Ул саҡта беҙҙең арала һатлыҡ йән юҡ. Петр, туҡтап тор һин. Шайтан һеҙҙе һынап ҡарарға уйлай. Игенсе бойҙайҙы кәбәктән айырған һымаҡ яҡшыны ямандан айырырға теләй. Петр, ышанысың бөтмәһен, туғандарың һиндә. Таяныс тапһын өсөн, мин һинең өсөн табындым. Эй Аллам, мин һинең арттан төрмәгә лә, үлемгә лә барырға әҙер. Петр, әтәс ҡысҡырып та өлгөрмәҫ, мине белгәнлегеңдән 3 тапҡыр баш тартырһың. Аяҡ кейемһеҙ һәм тоҡсайһыҙ ебәргәндә һеҙгә нимә етмәйне? Бараһы ла етәйне. Бөгөндән кемдең тоғо һәм тоҡсайы бар алырға тейеш. Ә кемдеке юҡ кейемен һатһын да һатып алһын. Китапта нисек яҙылһа шулай әйтәм. Яуыз да булып иҫәпләнә ул. Ә минең хаҡта нимә яҙылһа, ул үтәлә. Бына 2 бысаҡ, Тәңрем. Туҡтатайыҡ. Шул арала Иисустан нисек ҡотолоу өсөн ҡарар ҡабул итергә руханиҙар йыйылды.
Шунда ук шайтан Иуда Искариотага үрелде. Ул Иисустың 12 апостолдарының бере ине. Иисустан ничек котылу хакында ул дини әһелләр белән һөйләшкән. Иерусалимды калдырганда Иисус Елеон тауына дуга укырга күтәрелгән. Коткыга бирелмәс өчен дуга кылыгыз. Иуда Искариот Христосты барлыгы 30 гына көмешкә хаткан. Иисус кеше гынахтары өчен үзенең үлеме якынлашканын белгән һәм дуга кылырга тотынган. Тәңрем, илтифат итеп, был тақдирдан құтқарам мені. Хайыр бұл менің тілектен тұрмай. Бұл хинең тақдир, хинеке. Шул сак Иисустың рухын ныгытырга күктән пайгамбар төшкән. Иисустың тирдәре әрі кан тамчылары кебек ергә тәгәрәгәннәр. Нигә йоклайсыз? Торыгыз. Коткыга бирелмәү өчен дуга кылыгыз. Иуда. Ошо убуң менән мине хатмыйыңмы? Аллаһ Тәгалә кылыч белән һелтәйек. Уны кулгалыгыз, туктатыгыз буны. Бал мөгъҗиза. Баскынсыма корал менән мине алырга килдегезме? Һезнең менән һәр сак сиркәүдә булдым. Унда миңа кул күтәрмәнегез. Хәзер һезнең вакыт җитте. Кара хөкемегез мәле килде. Кулгалыгыз уны. Nima ko'rgatsiz? Караңгыла апостолдар таралалар. Солдаттар Иисусты урамга сыгаралар да күләргә, мыскылларга тотыналар. Бына һинең батша киемен. Нима булачагын әйт әле безгә. Безне лә коткараһыгызмы, галиянәктәре? Әллә безне батша. Бына булды Иисус менән булган. Оны мин бер вакытта да күрмәдем. Мин уларны бергә күрдем.
Бәдхинен тоғыры ятларын. Нема мөхтәрәм кыяфәттә карап тору күгелләмә. Син дә уларның берәһеме? Мин түгел. Ул кешенең Иисус менән булганын хәтерләйм. Ул да бит Галилейдан. Кит бана, мин һинең нимә хакында һөйләгәнеңне белмәйм. Иисус борылып Петрга караган. Петр Алланың әйткәнен исенә төшергән. Әтәс кыскырып өлгермәс, мине белгәнеңдән 3 тапкыр баш тартырһың. Allah Teala гафу ит мине. Ничек гынахтар кылдым мин, я Аллам. Гынахтарымды кечирүңне үтенәм. Үзеңдә инкар иткәндә лә ин ата-бабаларыбызны гафу иттең. Шул сакта асуланганда ла уларны кырмадың. Мөхәббәтең, васиятың аркасында ин уларны йәлләдең. Мине кылымды да гафу ит, Аллаһ Тәгалә. Кем хокта һиңә? Әле гит. Тагы кем хугаса кыйны? Туктагыз. Туктагыз дим. Уны кәңәшмәгә алып барыгыз. Бар. Иисустан һорау алу өчен руханилар кәңәшкә йыелган. Ayt bizga, hinmi ol Мессия? Мин әйтәм, һез ышанмаясагыз. Әгәр мин һездән һораһам, һез җавап бирмәясәгез. Бүгендән башлап кешелек улы Алла Olay һин Алла улы. һин шулай тинең. Вай биләргә уга кем килгән икән? Гаепле. Нимә әйткәнен бөтәбез дә ишеттек. Уны без Пилатка алып барабыз. Дөрес, хөкем итәргә. Хөкем итәргә кирәк. Әйдә. Иисусты Понтий Пилатка алып килгәннәр. Ул меңәрләгән кешеләрне язалауга җаваплы иң усал Рим хакимнәренең береһе булган. Я таң менә миннән нимә теләйһегез? Һиңа кешеләрне аздырышын алып килдек. Ул базарда, циркәүдә пулак куптарды. Уга нинди яза биреләсә, төрмәгә ябырга. Уны хөкем итерлек бер сәбәп күрмәйем. Уны гаепле дип таптык. Ул халым түләмәскә кәңәш биргән. Үзен патша итеп атаган. Патша? Һин яһүдләрнең патшаһымы? Һин шулай тинең.
Ул Галилейдан башлаган, хәзер бында килгән. Галилейдан? Нимә ул Галилея кешеме? Балысракта Ирод батша шөгыльләнһен. Ирод әле Иерусалимда шулай түгелме? Ирод калып барыгыз. Ya, үзеңде кем дип атаның? Шәкертләрем дигәнең кемдер ул? Мөғҗизә тудыралаң дип һөйләйләр. Минең өчен эшләле. Бачам, ул бөтәһенең уй акылын нимерә. Үзен батша дип йөрәтә. Бuna ошома? Гали янәптәре. Хөкем итегез. Пилатка алып барыгыз. Бұл уның биләме. Тик ул үлем язаһын берлек берни эшләмәне. Уны хуктырыргамы, ебәрергә кушам. Син байрам хөрмәтенә төрмәнән берәүдә сыгарырга тиешләһең. Безгә бара буны. Сыгар. Әйе. Уны язала. Бара буны азат ит. Язаларга уны! Әйе, тәригә кунакларга! Һин дә түкмәгез уны. Нимә көтәһең, Пилат? Иисус кысылды инде. Күтәрегез уны. Иисусты тәрегә кадаклауды талап итеп төркем үкерүен дәвам итте. Пилат уны үлем язаһына тарттырырга риза булды. Тәүге руханиларның һорауы буенча ул Бараббаны төрмәдән сыгарды. Тегеһе төрмәгә була күтәргәне һәм кеше үлтергәне өчен ябылгайны. Шул ук карары менән Пилат Иисусты тәрегә кадакларга боерды.
Hey, Hil! Исемең нисек? Мине Симон Киринянин тидер. Кит әле бунан. Аркырын кыркыгы. Hil! Hayda keta! Эс bunu. Эс. Эс, Тәңре бәй. Эс. Иерусалим катын-кызлары. Минем өчен илагыз. Үдегез һәм балаларыгыз өчен илагыз. Әгәр яшел агаска шундай көндәр килгән икән, уның кырыганы менән нимә булыр? Ходай хаклаһын һине. Без һиңа дуга кылырбыз. Уларны гафу ит, Ходай. Ни эшләгәннәрен үзләре лә белмәй.
Башкаларды коткардың, хәзер үзеңне коткар. Ya, kutkarudun da, eğer nesi Mucizeleringden merehini koruhat bizge. Алдан әйтелгәнсә, Иисус 2 вакыт сарахында тәригә кадакланган. 100 ел элек күрәдәлек кылган әүлиялекте бына шулай тормышка аткаргандар. Mucize tudurulsunun kıyımı. Haydi, yürü bakalım. Bana bilen nime şüleşeginde? Иисустың баш өстенә "Был Яһүдтәр патшаһы" дигән язу кадаклаганнар. Яһүдтәр патшаһы икәнен коткарудың да. Bulham. Kotkar. Ududunda. Berin kaydan. Bedele. Allah'ından kork. Senin korkulda şuluk yazığa hüküm edilgen. Ya bu bir nasarlıkta işlenmegen. Өзіңнің батшалығыңа келген Иисус хатırla мені. Ышан миңа. Бүген минең менән бергә ожмакта булаң. Көндез булган был хәл. Капыл кояш шуңган да, ергә караңгылык төшеп, 3 сәгать буе торган. Һәм Иерусалим сиркәвенең пәрдәһе урталайга йыртылган. Tanrım. Ruhumda kullarına
тапшырамын. Булган вакыйганы хәрби сотник күреп, Алланы зурлап шулай дигән. Я Ходай, был кеше сынлап та үлия ине. Руханилар кеңәшмәһе агзаһы, Иосиф исемле берәү, Иисуска каршы һүз куешуда катнашмаусы, изге һәм гадел кеше, Иисустың кәүдәһен күмергә шәмбе көнгә кадәр үк Пилаттан рөхсәт алган. Гафу ит. Аллаһ Тәгалә безнең гәүдәһен озатып барабыз. Рәхим итегез. Тидрәк, шәмбе итә, киттек. Иртә менән әзерләгән нәмәләрен алып, катын-кызлар зиннәтле кабергә килгән. Улар каберлектән шылдырылган таш кына тапканнар. Искә ингәс, унда Иисустың кәүдәһе юклыгын күргәннәр. Ишәнде нигә үлеләр араһыннан эзләйһегез? Ул бит терелде. Галилейда уның әйткәнен хәтерләгез. Кешелек улын гынахлы бәндәләр кулына бирәсәктәр. Уны тәрегә кадаклаячаклар. Ул 3нче көнгә тереләсәк. Каберлектің ташы шылдырылған. Онда Аллаһ Тәгаләнең кәүдәһе юк. Юк. Юк, Алланың кәүдәһе юкмы? Унан кояш кеүек балкып, ике пәйгамбәр алга бастыла. Нигә үлеләр араһынан терене эзләйһегез тине? Бу дөрес. Ышаныгыз. Был дөрес. Табут буш ине. Унда безнең Алланың кәүдәһе юк ине. Петр, ышан үзе безгә.
Шул сак Иисус шәкертләр янында пәйда булып, уларга кушылып китә. Алла ысынлап та терелгән, ул Симон янына килгән. Юлда сакта без уны таныманык. Икмәк кындырганда без уны таныдык. Эмауска, нигә киткән ул унда? Именлек теләйем һезгә. Нигә каушап калдыгыз? Күңелегездә нигә ундай уйлар? Кулдарыма, аяктарыма карагыз. Ысынлап та мин икәнде күрерһегез. Кагылһагыз аңларһыгыз. Рухтың каны һәм һөяктәре булмай, бына минеке күк. Һезгә нимә хакында әйтһәм, шул гамәлгә ашты. Һезнең менән бергә булганда минең хакта Моисей канунында язылгандар һәм борынгы әүлиялар әйткәне үтәлделәр. Унда ул яза күрәсәк һәм 3нче көнгә үлтереләсәк диелгәйне. Ана шуны тарату хакына Иерусалимдан башлап бөтә халыктарда ла тәүбә итү һәм ярлыкау булган. Һез буга шаһиттарһыз. Һәм мин һезгә Тәңремдең нәзерен җибәрәм. Ләкин һез Тәңре көсе менән дәвалангансы калала калаһыгыз. Allah Fatiha'nı bilir. Ukta hem yerde mine küp kıdrat birilgen. Barıgız hem büte halıktardı yüretigiz. Allah Teala hem izgi ruh hakkına kişilerdi sokundurganda, min hizge vasiyat itkenlerдің barıhında haklağız. Hem buna min dünya ahırnasa her sak hizden minenmin. Amin. Иисус Христостың кәүдәһе һалынган табут буш. Тәрегә кадаклангандан һуң 3 көндән ул терелде. Ул тере. Ул бүген дә һинең тормышыңа килеп инергә теләй. Иисус үзе шулай дигән. Мин тәү һәм тормыш. Миңа ышанган үлһә лә яңынан тиреләсәк. Иисус Христос үлеп терелүгә 2000 ел үтте. Ул бүген дә яшәй. Уның тәэсир итү көсенә берни тиңләшә алмый. Күпме ғрур хакимдар килеп киткән. Үз вакытында күпме билдәле патшалар һәм галимдар, язучылар һәм философтар яшәп югалган. Иисус бүген дә яшәй. Бүтән кешелек дөньяһында Христос кабатланмас шәхес. Уның тууы ла кабатланмас. Тәүрәт уның Мария исемле кыздан дөньяга килүе хакында һөйләй. Уның тормышы кабатланмас. Ул изге, гынахсыз тормыш белән яшәне. Бугаса бу җирдә беркем гамәлгә ашыра алмаганса, мөгъҗизалар тудырды. Кешеләргә әйтер хүзе лә бердән-бер уның. Уны коткарусы һәм Тәңре итеп кабул итүчеләргә ул мөхәббәт һәм тормыш тәкъдим итә. Был сакыру кайда гына ишетелһә лә, яңа тормыш, яңа өмет уятты һәм уята. Уның тәриләге үлеме лә бердән-бер үлем. 2000 ел элек Галәм Аллаһы бүтән кешеләрнең гынахтары өчен курбан итеп
үзенең бердән-бер улын җибәрә. Ул һинең өчен дә үлде. Уның терелүе лә бердән-бер. Үлүенә 3 көн үткәндән һуң бөтә безнең тарихта иң гаҗәеп вакыйга була. Иисус үлгәндән һуң терелә. Иисустың тууы, тормышы, үлеме һәм яңадан терелүе булар бөтәһе Иисус үзен ничек атаһа, ана шуны ратлай. Ул Тәңре улы, бөтә кешелекте коткарусы. Иисус бүген дә тере, ул безнең арала. Ул һинең тормышыңа инергә, һинең гынахтарыңды гафу кылырга, һиңә көч бирергә, тормышыңды тулы канлы итәргә теләй. Уның сүзләренә кулак сал. Һез барыгыз да интегүчеләр һәм дусар ителгәндәр, миңа килегез. Мин һезне юатырмын. Мин юлыгыз, хакыйкатыгыз, тормышыгыз. Мин һез берәүдә Тәңрегә юл таба алмай. Тәүрат әйтә, бөтә адәм заты гынах кылган һәм Алла данынан мәхрүм калган. Ул тагыла шулай ди. Гынах өчен яза үлем. Алла бүләге ул безнең Тәңребез Иисус Христос менән мәңгелек тормыш. Иисустың үлеме һинең гынахтарың хакын түләү ине. Тормышыңа инергә әзер килеш, ул хәзер дә һине көтә. Бына кара, мин ишек янында торам һәм тукылдатам. Кем тавышымды ишетә һәм ишек аса, мин уның янына инәм. Христостың мөхәббәтен, бөтәһен дә кисерүен һәм мәңгелек тормыш бүләк итү асылын аңлау өчен, һинең гынахтарың хакына үзен курбан итүен күреп, ышанып, һин уны үз тормышыңа кабул итәргә тиешсең. Әгәр һинең күңелең теләге шундай икән, һин бөтә инануың менән гыйбадәт кыл, һәм Иисус һинең булмышыңа инер. Бына дуга үрнәге. Башта мин уны яңгыз укыйм. Аллаһы Тәгалә Иисус, һин миңа кәрәкһең. Минең гынахтарымды гафу итүең хакына, тәреләге үлемең өчен һиңа рәхмәт әйтәм. Тормыш ишекләрен һиңа асам. Һине Тәңрем һәм коткарусым итеп кабул итәм. Минең тормышым һинең кулыңда. Ничек итеп күрергә теләһәң, мине ана шундай адәм яһа. Амин. Әгәр был дуга һинең күңелең сакыруына тап килһә, һин уны хәзер үк кабатла. Мин уны яй гына һәр һөйләмде аерым асып кабатлайым, һин минең арттан кабатла. Аллаһы Тәгалә Иисус, һин миңа кәрәкһең. Минең гынахтарымды гафу итүең хакына, тәреләге үлемең өчен һиңа рәхмәт әйтәм. Тормышым ишекләрен һиңа асам. Һине Тәңрем һәм коткарусым итеп кабул итәм. Минең бар тормышым һинең кулда. Ничек итеп күрергә теләһәң, мине шундай адәм яһа. Амин. Хәзер һин тулы инану менән ошо дуганы укыгас, Иисус Христостың тормышыңа үтеп инүен һорагас, уның һиңа килеренә ныклы ышана алаһың. Чөнки ул һәр сакырган кешегә барасагын вәгъдә итте. Шулай ук ышан, һинең гынахтарың гафу ителгән. Хәзер һин Тәңре балаһы һәм һиңа мәңгелек тормыш бүләк ителә. Әгәр һин Иисус вәгъдә иткәнсә, тормышыңды тулы канлы итәргә, бәхетле яшәргә теләһәң, уның менән һәр көн дуга кылганда һөйләш. Тәүрат һинең тормышың өчен якты йондыз булуын аңла. Христосты яраткан һәм уга ияргәндәр менән аралаш. Уның дөрес һәм гүзәл вәгъдәһен исеңдә тот. Мин һине бер вакытта ла ташламам. Дөнья хырнаса һәр